Татарстан товарлары тиелгән беренче контейнерлар Санкт-Петербург портына килеп җиткән. Алар Алабуга шәһәреннән су юлы белән китерелә. Төньяк башкалада контейнерлар тимер юлга күчерелә. Шул рәвешле безнең республика товарлары чит ил заказчыларына илтеп тапшырылачак. Барлыгы 57 контейнер Алабугадан Санкт-Петербургка алар 4 көн эчендә килеп җиткән. Мы работу начали пару месяцев назад. Моңарчы 3 ай дәвамында товарны тимер юл буенча чит илдән генә керттек. Хәзер шул ук вагоннар белән экспортка да җибәрәбез. Мондый логистика тизрәк эшләргә һәм акчаны янга калдырырга мөмкинлек бирә. Исегезгә төшерәбез, бу эшкә башлангыч быелның июнендә бирелгән иде. Ул вакытта президент Рөстәм Миңнеханов һәм Майерс Көнчыгыш Европа компаниясе генераль директоры Шолт Катон товарларны бер илдән икенчесенә контейнерларда ташу буенча хезмәттәшлек турындагы килешүгә кул куя. 15% снижается стоимость. Товарларны контейнерда ташыганда чыгымнар 15%-ка кадәр кими. Татарстанда тутырылып җибәрелгән контейнерлар заказчыга барып җиткәнче ачылмый. Товарны бер урыннан икенчесенә күчергәндә бушатасы һәм кабат төисе юк. Быел электрон сәүдә мәйданчыкларында Татарстанның 12 мең эшмәкәре теркәлгән. Бу узган ел белән чагыштырганда 4 тапкыр күбрәк. Товар әйләнеше 5 тапкыр үсеп 18 миллиард сумнан артып киткән. Эшмәкәрләргә ярдәм йөзеннән республиканың электрон сәүдә үзәге дип аталган маркетплейсы да барлыкка килде. Казан Экспресс, Озон, Wildberries-та эшли. Шуңа да товарларны экономиялы юл белән озатып була торган логистика булуына түземсезлек белән көттеләр. В наших планах стоит развивать дальше. Эшебезне тагын да киңәйтергә уйлыйбыз. Новороссийский һәм Находка шәһәрләрендә дә логистика портлары булдыру планы бар. Кытайдан Татарстанга һәм кире юнәлештә дә товарларны тукталышларсыз ташып булачак. Шундый тимер юл маршруты ясарга телибез. Логистиканың бу төре машина төзелеше һәм нефть химиясе тармагы өчен дә отышлы булачак. Кече бизнес вәкилләре өчен дә уңайлыклар арта. Алар товарын бер генә контейнерда да озата ала. Таңсылу Насырова, Яңа Гасыр каналы.